Исәмсез балалар, бүген без сезнең белән Россия гражданы темасы буенча дәрес үтәбез. Граждан сүзе дәл сүзлегендә уртак идарәдәге община яисә халык вәкиле, халык, җир һәм дәүләтне тәшкил итүче затларны яисә кешеләрнең һәрберсе дип аңлатыла. Граждан сүзе рус телендәге гражданин сүзеннән килеп чыккан. 19 гасырда мактаулы граждан исеме аерым казанышлары өчен сәүдәгәрләргә, хәрбиләр һәм гражданнар мөнәсәбәтләре өлкәсендә эшләүче түрәләргә бирелгән. Бүгенге көндә, мәсәлән, 2000 елда һәлакәткә очраган Курск су асты көймәсе капитаны Россия герое Лячин Курск шәһәренең мактаулы гражданы булды. Композитор Пахмутова Волгоград шәһәренең мактаулы гражданы. Россия Федерациясы Конституциясында гражданнар дәүләт эшләре белән идарә итүдә катнашырга хукуклы дип язылган. Россия гражданнары үз вәкилләрен дәүләт думасына сайлап куя һәм аларга иң мөһим эшләрне хәл итәргә тапшыра. Алар шулай ук Россия Федерациясы президентын да сайлый. 18 яшы тулган һәр граждан сайлау хукукына ия. Дәүләт тормышындагы иң мөһим мәсьәләләр Россия гражданнарының тавыш бирү юлы белән хәл ителергә мөмкин. Мондый тавыш бирү референдум дип атала. Сайлау аерым затларны вазифаларга сайлап кую, референдум мәсьәләләрне хәл итү. Теләсә кайсы граждан дәүләт органнарына гаризалар, тәкъдимнәр һәм шикаятьләр бирә ала. Илебез гражданнарының башка бик күп хукукларга ия булуын син беләсең инде. Бу хукукларның берсеннән, ягъни белем алу хукугыннан барлык укучылар файдалана. Россиянең барлык гражданнары бер тигез хукукларга ия һәм аларга бер тигез бурычлар йөкләнә. Ничә яшенә җиткәч кеше илнең гражданы була. Әгәр син Россиядә тусаң, син Россия гражданы була аласың. Әмма граждан үз хукукларының файдалануны һәм бурычларını үтәүне 18 яшь тулгач кына мөстәкыйль рәвештә тулы күләмдә башкара ала. Бу исә 18 яшы тулганчы гражданның хукуклары һәм бурычлары юк дигәнне аңлатмый. Әйтик, балалар табигатьне сакларга һәм алар өчен кертелгән кагыйдәләрне үтәргә бурычлы түгелмени? Шул ук вакытта алар үз хукукларын һәм законлы мәнфәгатьләреннән яклануына хукуклы. Бу хукукларны аларның әти-әниләре яисә әти-әниләрен аралаштыручы затлар башкара. Безнең ил башка илләр белән берлектә бала хукуклары турындагы конвенцияга хуплау белдерде. Конвенциядә 18 яшы тулганчы һәр кешенең бала дип атаулы әйтелә. Россия законнарында бу хукуклар гарантиялана. Алар арасында түбәндәгеләр бар: сәламәтлек саклауга, белем алуга, торакка, авыр тормыш хәлендә калган балалар турында аерым кайгыртуга һәм башкаларга хукуклы булу. Җәмгыятьтә барган вакыйгалар белән бөтенләй кызыксанмаучы кешеләр бар. Аларны бары үз иминлекләре генә кызыксындыра. Мондый кешеләрне үзе яшәгән авыл, шәһәр, ил тормышына мөнәсәбәттә түбәндәге мәкаләләрдә чагылыш таба. Кеше эшенә тыкшынмыйм, читтә йөрим, берни күрмим, бездән соң дөньясының туфан бассын. Хәзер менә фактлар турында уйлап карыйк. Бөек Ватан сугышы елларында 14-15 яшьлек үсмерләр өлкәннәр белән бер рәттән хәрби заводларда хезмәт куя. Кайчак станокка буйлары җитмәгәнгә алар агач тартма өстенә басарга мәҗбүр була. Бик авыр булса да, алар сугышка киткән әти-абыйларын алыштырырлык башка кеше юклыгын яхшы аңлый. Күптән түгел Россиянең бер өлкәсендә яшәүче укучыларның күбесе гадәттән тыш хәлләр министрлыгы МЧС оештырган лагерьга барырга теләк белдерә. Анда балалар бәләгә юлыккан кешеләргә ярдәм күрсәтергә өйрәнәләр. Күп кенә мәктәпләрдә укучылар яшел патрульләр оештыра. Алар өлкәннәргә табигатьне пычранудан, яшь үсентеләрне, кошларны һәм җәнлекләрне зарар күрүдән сакларга ярдәм итә. Алар сыерчык куялары, кошлар һәм җәнлекләр өчен азык тартмалары, табигатьне сакларга өндәгән элмә такталар ясый. Граждан Россия язмышына битараф була алмый. Ул аның уңышларына сөенә, казаларына көенә, үз ватанының иминлеге өчен көченнән килгәнен барысында эшли. Шәхеснең мондый сыйфатлары гражданлык дип атала. Мин Россия гражданы темасы буенча теория өлешебез тамам, практика өлешендә күрешербез.